Районда үдешмәкәр коллективтардың ғаилә йылына арналған смотр конкурсы тамамланды. Гала-концерт 2 көн дәвамында барды. 3 сәгатькә якын барган тамашачыларда һәр вакыттагы алма төшер урында юк иде. Сыгыштардың барыһы ла ихлас йылы кабул ителде. Концерттар барышы турасында киләһе язмала. Ел һайын төбәктә коллективтардың үдешмәкәр смотр конкурсы югары кимәлдә үтә. Быел да баймактар йолага тогры калды. Гаилә йылына арнап йыр-бию башкарып кына калманы, онытыла барган борынгы йолалары тергедүгә лә үз өлешен индерде. Пенсия фонды идаралыгы һәм дә районның банклары Уралсиб, Сбербанк, Россельхозбанк белән 5 апрель көне сыгыш яһаган идек. Без театрлаштырылган тамаша, кыз бирү, туй үткәрү. Bir uramdan kız hem yigit tuğa indi. Ular durayıp ösüp, dostlaşırlar. Hem de biz alardı kavuştırdık. Туй үткәрәбез. Гала концертта күпселек сыгыштар профессиональ артистлардыкынан һис тә кәм түгел ине. Кайһы бер коллективтарның сыгыштары үзләре тиктергән сагыу сәхнә киемдәре белән хокландырды. Бындай сараларның төп әһәмияте яңа таланттар, яңа балкыштар асуда дип һанай баһалама төркеме агзалары. Belgen atlı bişek, belgen atlı bişek. Taral hakta türlü yakka, taral hakta türlü yakka. Ası kalbında işek. Быелгы кала смотрында барлыгы билим бирүү усактарын оешмаларда ханаганда 20гә якын коллектив катнашты. Һәммәһе лә үзләренең үзенчәлеген, нимәгә таланттар, халәтләрен барлыгында күрһәттеләр. Нимә дип әйтергә кала, Баймак халкы элек-электән йырга, моңга маһир, һүзгә оста, шуңа күрә һәммәһе лә жюри әгъзаларын бик куандырды. Аптыратты, кайһы вакытта хокландырды. Шуңа күрә без барлык коллективтарга зур рәхмәт сүзләрен yetkерәбез һәм әлбиттә киләсәктә лә йөрәкләрендәге сәм, дәрт, гам һүнмәһен. Шулай итеп калабызда елына бер тапкыр булһа ла иҗат байрамы, сәнгать байрамы булып торһын. Иң югары баһа Гран-приҙы мәктәп коллективтары араһынан Баймак ҡалаһының 4-нче лицейы, ә хеҙмәт коллективтарынан Пенсия фонды идаралығы менән берлектә сығыш яһаган Уралсиб, Хаҡлыҡ банкыһы һәм Россельхозбанк коллективтары яуланы. Беренсе урын Мәғариф бүлегенә һәм ҡала балалар баҡсаларының ҡушымта коллективына, ойошма предприятиелар араһында ҡала дауаханаһына һәм район хакимиәте коллективтарына бирелде. Айгөл Иҙелбаева, Хәйҙәр Көмөшбаев, Рим Янтурин, Яңылыҡтар хеҙмәте.